һәм мәдәният ара багланышлар институтына кабул итү нәтиҗәләре турында матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз институтның директоры Җамалетдинов Радиф Рифкат улы һәм институтның деканы Мирзахитов Рамил Хамид улы. Һәм беренче сорауны Радиф Рифкатович сездән башлыйк инде. Быелгы нәтиҗә хакында таныштырып китсәгез иде институтны. Hayırlı gün. Кабындык. Hayırlı gün. Şimdi şunlap da sentyabr ayı hazır biz kabul etу kampaniyasını tügelledik. Barlık yönelişler boyunca da kabul etу kampaniyası üniversite köleminde de indi tügellendi. Bizning institutımızga kelgende bu yıl birinci kursga biz 1292 student kabul ettik. Siz indi bilesiz, bizning institutda 3 mektep işlep kile. Аларның берсе Аплатука исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе, аның деканы Нәмында Рамил Хамитович. Икенче югары мәктәбебез Лев Толстой исемендәге Рус һәм чит ил филологиясе югары мәктәбе һәм өченче югары мәктәбебез Бадуэн Декуртаны исемендәге Рус теле һәм мәдәният ара багланышлар югары мәктәбе. Менә шушы 1292 студент ул нәкъ шушы 3 югары мәктәпкә кабул ителде. Әгәр айрым категориялар буенча карасак, без 365 урынга бюджеттан финанслана торган урыннарга кабул иттек балаларны. 927 баланы килешү нигезендә кабул иттек. Һәм менә шушы 1292-нең 455-е ул чит илләрдән килгән гражданнар, 837 бала әлбәттә инде ул Россия Федерациясеннән. Һәм шулай ук көндезге читтән торып уку бүлекләре буенча да мәгълүмат биреп үтәм. Читтән торып уку бүлегенә без 297 бала кабул иттек. Көндезге бүлеккә 995. Мәгълүм булганча, без инде хәзер шактый еллар дәвамында бакалавриат һәм магистратура программаларына кабул итәбез. Мин әйткән саннар, алар нәкъ менә шушы 2 юнәлештәге программалар буенча китерелде. Безгә килгән балаларның географиясы әйтеп үттек бит. 955 бала чит илдән килде. Бу 11 чит илдән килгән балалар. Түркменстан, Үзбәкстан, Казакстан, Кыргызстан, бу якын чит илләр дип әйтәбез инде, ближнее зарубежье һәм Ирак чит илләрдән дальнее зарубежье. Кытай, Египет, Индонезия, Корея Республикасыннан, Төркиядән һәм Монголиядан беренче курска балалар килде. Чит ил студентларының 450-се түләп укый, 5 бала ул гослиния дип әйтәбез инде, Россия Федерациясы тарафыннан бирелгән квота нигезендә алар бюджет нигезендә укыячаклар. Тулаем алганда күрсәткечләребез бик әйбәт, урташа ЕГЭ баллары 81-дән артыграк булды безнең быел. Бу былтыргы белән чагыштырганда бераз гына артыграк. Һәм инде тагын бер мәгълүмат биреп үтәсем килә, безнең институтыбызга 11 бала югары баллар белән кабул ителде. Бу теге яки бу фәннәрне 100 балга тапшырган абитуриентлар. Аларның географиясы бик кызык. Россиянең төрле төбәкләреннән килгән балалар бу. Миңа калса, менә бу 100 балга тапшырган балаларның безгә килүе һәм чит илләрдән шушындый күләмдә безнең программалар белән кызыксыну, ул инде һичшиксез программаларның актуаль булуы, кызыклы булуы турында сөйли торган фактлар һәм инде миңа калса һичшиксез монда университетның имиджы, аның авторитеты үсүе турында да сөйли торган фактлар бу. Хәзер мөмкин булса, Рамил Хамитович, милли мәдәният һәм Аплатука исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбенә кабул итү буенча Рамил Хамитович тулы мәгълүмат бирер. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Хәерле көн. Безнең Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә бүгенге көндә берничә төрле юнәлеш буенча без кабул иттек.
татар тілі әдәбияты юнәлеше генә түгел, башка юнәлешләр буенча да, мәсәлән, без быел дизайн юнәлешенә 20 студент кабул иттек. Интерьер дизайны юнәлешенә 52 студент кабул иттек, 2 группа. Укытучыларын кабул иттек, 21 студент. Булар бакалаврлар барсы да. Шулай инде якынрак килсәк безнең юнәлешкә, татар теле әдәбияты буенча 2 төрле юнәлешкә һәр елдагыча, узган елда, 3нче елда шулай иде. 2 төрле юнәлешкә кабул иттек студентлар. Бу беренче юнәлеш укытучылар әзерләй торган юнәлеш, педагогик белем бирү, татар теле һәм әдәбият укытучылары. Һәм нәкъ башка еллардагы кебек, быел да татар теле һәм әдәбият укытучыларын 2 төрле белгечлек калдык. Татар теле әдәбияты һәм инглиз теле. Бу 2 профильле белгечлек. Бүгенге көндә 24 студент. Моның 20-се бюджет урыннары һәм яңадан 4 бала түләп укырга керде. Һәм икенче юнәлеш филология юнәлеше, татар теле әдәбияты һәм журналистика дип атала безнең юнәлеш. Монда шулай ук 20 безнең бюджет урыны бар иде. Бу 20 урынны капладык һәм яңадан бүгенге көндәге саннар тагы 2 кеше түләп укырга керде. Шулар белән безнең менә 46 кеше бүгенге көндә бакалавриатта шушы 2 группада тупланды. Һәм кабул итү бакалавриат белән генә тәмамланды. Безнең магистратурага да кабул иттек студентларны. Нигездә татар теле әдәбияты юнәлеше кызыксындырса сезне, магистратурадан безнең 2 программабыз бар иде быел. Беренчесе аның көндезге бүлектә мәдәниятара багланышларда төрки телләр дип атала. Монда 15 студентны кабул иттек бюджетка һәм яңадан 4 студент акча түләп укырга керде. Барлыгы 19 студент. Һәм икенче юнәлеш читтән торып уку бүлегенә кабул иттек. Шулай ук филология юнәлеше, текст төзү технологиялары буенча, татарча текст төзү технологиялары, текстны оештыру юнәлеше. Монда безнең 12 бюджет урыны бар иде. Бюджет урыннарын капладык һәм тагы 2 кеше акча түләп укырга керде, 14 кеше. Менә шулай итеп татар теле әдәбияты юнәлешенә бүгенге көндә 79 бала тупладык. Аның әйткәнемчә, бер өлеше нигездә, күп өлеше бакалавриатлар. Һәм аерым тукталырга кирәктер инде менә бу билингвал белем бирү юнәлеше буенча. Без менә бу проектны узган ел башлап җибәргән идек. Узган ел Татарстан Республикасы заказы һәм Мәгариф министрлыгы заказында без көндезге бүлеккә 3 группа кабул иткән идек. Математика, информатика, тарих, җәмгыять белеме һәм музыка һәм өстәмә белем бирү көндезге бүлеккә һәм читтән торып уку бүлегенә 50 кеше кабул иткән идек. Узган ел башлангыч мәктәп укытучылары һәм балалар бакчалары тәрбиячеләре. Быел без көндезге бүлеккә 92 кеше кабул иттек. Түбәндәге юнәлешләргә математика, физика укытучылары кабул иттек. Шушы 2 телдә әзерләнә торган 40 студент кабул иттек. Көндезге бүлеккә инглиз теле һәм икенче чит тел төрек теле бара 27 студентна. Һәм 3нче группа башлангыч мәктәп укытучылары һәм башлангыч мәктәптә предметларны инглиз телендә укыту дип атала. Бу юнәлешкә 25 студент кабул иттек. Менә барлыгы 92 студентны кабул иттек. Менә шу көндезге бүлеккә һәм узган елгы кебек үк читтән торып уку бүлегенә шулай ук бер группа кабул иттек. 50 кешедән тора торган бу башлангыч мәктәп укытучылары һәм балалар бакчалары тәрбиячеләре. Менә бу башлангыч мәктәп укытучылары һәм балалар бакчалары тәрбиячеләре узган елгы кебек үк педагогик колледжларны тәмамлап килделәр. Нигездә Арчадан, Казаннан, Минзәләдән, Түбән Камадан. Һәм безнең таләп тә шулай иде. Без ул юнәлешкә бары тик пед колледжларны тәмамлаганнан соң гына, менә шушы юнәлештәге пед колледжларны тәмамлаганнан соң гына алабыз. Менә кыскача нәтиҗәләр шундый. Исегезгә төшереп үтәм, бу республика заказы буенча кабул ителгән студентлар, көндезге бүлектә укучы студентлар аерым сызлап үтәсе килә. Алар республикадан 15 мең күләмендә һәр ай саен стипендия алалар. Дөрес, стипендия укырга кергәч беренче семестрда барлык балаларга да түләнә, алга таба укуларына карап. Әгәр дә балалар сессияны 4-кә 5-кә һәм 5ләр саны 50%-тан артыграк була икән, студентларга стипендия түләнә. Әгәр дә менә бу шарт үтәлми икән, ул шартта инде стипендия алмыйлар. Читтән торып уку бүлегендә укучыларга стипендия бу
сезгә өстәмә мәгълүмат һәм исегезгә төшерү. Шуның өчен тәкъдим. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы? Әй. Бүгінгі күнде республика көлемінде лингваль һәм полилингваль кадрлар әзірлеуіне көз алдында тұтқан махсус программа проекты эшләнде. Һәм алдағы елларда бүгінгі көндә әлеге эш ничек итеп башкарыла, шушындый планнар салынган әлеге программага һәм әлеге программаның соңгы пунктларының берсе ул киләчәккә педагогик кадрлар буенча кадрлар әзерләү юнәлешендәге уку йорты мәсьәләсе буенча инде төгәл тәкъдим булырга тиеш дип әйтелгән әлеге программада. Бүгенге көндә республикада ихтыяҗ ул берничә уку йорты эше белән инде хәл ителеп килә. Сез беләсез, Казан федераль университетының Алабугада филиалы бар. Казанда университетыбызның барлык институтларында дип әйтерлек педагогик кадрлар әзерләүче бүлекләр бар. Сез беләсез, Чаллы шәһәрендә Чаллы дәүләт педагогика университеты педагогик кадрлар әзерли. Һәм безнең бүлешчә республикадагы ихтыяҗ бүгенге көндә ул хәл ителеп килә. Әйе. Студентларны укып бетергәч эшкә урнаштыру мәсьәләсе ничек тора? Сез юллама бирәсезме алар үзләре табалармы? Бу безнең татар теле әдәбияты юнәлешенә кагылган сораумы? Билингвалларга сораумы? Гомумән. Татар теле әдәбияты юнәлеше. Татар теле әдәбияты юнәлеше буенча филология юнәлешендә укучылар, журналистлар булачак, алар үзләре табылар, без аларга юлламалар бирмибез. Педагогик юнәлештә укучылар, татар теле әдәбияты һәм инглиз теле укучылары безнең махсус мәгариф министрлыгы белән берлектә һәм университетта шундый комиссия эшли, алар уку елы ахырында 5нче курсларны төрле мәктәпләргә һәм мәгариф учреждениеларына юлламалар бирелә. Алар. Менә бу билингвал юнәлешләргә килсәк, алар укырга кергәнче үк мәктәп яки мәгариф учреждениесе белән договорлар төзиләр. Һәм укып бетергәннән соң 5 ел күләмендә алар нәкъ менә шул договор төзегән мәктәпкә кайтып эшләргә тиеш. Аларның инде бүгенге көндә бөтенесенең дә эш урыннары бар. Бу көнге бүлектә укучыларга кагыла. Читтән торып уку бүлегенә керүчеләр билингвал юнәлешкә менә 50 кеше кабул иттек дип әйттем, быел 50 кеше. Алар бүгенге көндә барсы да теге яки балалар бакчасында яки башлангыч мәктәпләрдә эшлиләр. Алар белән без барсы белән дә әңгәмә үткәрдек менә кабул итү алдыннан. Һәм шулар ул вакытта аларның эш урыннары белән дә кызыксыннар. Бөтенесе дә анда бер-ике генә кеше әле эшкә урнашмаган, ләкин без әңгәмә үткәргән вакытта, ләкин менә хәзер инде без бирештек, алар бүгенге көндә аларда эшкә урнашкан, алар бөтенесе эшли. Аларның эш урыннары билгеле. Хәзер Бу билингвал юнәлешкә кабул итәсез, уже кемнәр килешү төзеп килгән? Әйе. Анда без төзү алмаса кабул итмисез, укырга теләсез. мәгариф министрлыгы белән менә шундый килешү бар. Анда укырга тиешле кешеләр бары тик договор белән теге яки мәктәп белән договор төзеп кенә килергә тиешләр. Договор булмаган кешеләрне без анда кабул итмибез. Турнарында укыйлар бит алар. Ул бюджет дип ничек дип әйтергә, ул республика бюджеты дип әйтергә була инде. Ул Россия Федерациясеннән бүлеп килгән бюджет урыннары түгел, аларның укулары өчен Татарстан Республикасы түли. Алар үзләре түләмиләр. Ләкин бездә алар контрактник буларак баралар, договорник буларак баралар. Ләкин үзләре түләми, алар өчен түли республика. Һәм республика түләгәч, алар теге яки бу мәктәптә укып бетергәч, менә шундый янда бер шарт бар, 5 ел эшләргә тиешләр. Сез беләсез, без бүгенге көндә республикадан алынган заказ һәм Россия Федерациясеннән килгән заказны үтибез. Һәм бүгенге көндә
bizden nindi bilgiçler sıraylar, biz o bilgiçlerini әзірлейбіз. Мына узганлыкны татар зыялылары Рафис Бұрхан белән очраштырулар зарланды инде. КФУда педагог бүген филологларның чаралары өйрәтәләр. Шуңа шундый сорау. Мин әлеге утырышта үзем дә катнаштым. Шундый да андый сүз булды. Һәм әлеге киңәшмәдә сез булган булсагыз, мин мәгълүмат бирдем. Бүген көндә менә бу әйтелгән сүзләр бар. Бик дөреслеккә туры килеп бетми. Рамил Хәмитович менә әлеге мәгълүмат биреп үтте бу елгы кабул итү буенча. Без педагогик юнәлештәге программаларга да кабул итәбез, һәм филология юнәлешендәге программаларга да кабул итәбез. Һәм бер кайчан да мин һәрхәлдә университетта эшләүдә педагогик юнәлештә татар теле әдәбияты укытучылары әзерләү юнәлешендә кабул ителми калган еллар булмады. Россия Федерациясыннан белеп бирелгән бюджет урыннары безнең шулай ук элекке елларда кебек ук нәкъ шулай ук калды. Киресенчә без әле киләсе елга, 20-нче елга менә шушы татар теле әдәбияты укытучылары әзерләү юнәлешенә бюджет санын арттыруга ирештек. Бу ел 20 урын бирелгән булса, киләсе елга 25 бюджет урыны булачак әлеге юнәлештә кабул итү өчен. Һәм бүген көндә без кабатлап әйтәм, филологик, классик университет программалары буенча да татар теле әдәбияты белгечләре әзерләйбез һәм педагогик белем бирү юнәлешендәге белгечләрне дә әзерләйбез. Без әйтмибез, бүген көндә проблемалар юк дип, әлбәттә проблемалар бар. Мәгариф министрлыгы белән очрашуда әлеге проблемаларның кайберләре шулай ук яңгыратылды. Без яңгыратылган тарафтан һәм безнең уйлавыбызча инде киләчәктә бергә әлеге мәсьәләләр алар хәл ителер. Радиф Рифкатович, әмінә. Бүгін Рүстем Мишханов юлламада былай дип тә әйтте, укытучыларның компетенция паспортын булдыру турында әйтте ул. Менә сездә укып чыккан студентлар укып чыкканнан соң, укуны тәмамлаганнан соң тестирование үтәләрме, бу мәсьәлә ничек була? Чынлап та бик кызыклы, урамлы. Инде белүегезчә Россия Федерациясында югары белемле белгечләр әзерләү, нәкъ менә шушы компетентлы якын килү юнәлешендә алып бара, компетентностный подход дип әйтәләр. Һәм безнең бүгенге көндәге уку планнарыбызда элеккеге кебек балаларның белемен гадәти форматта тикшерүгә корылмаган, нигезләнмәгән, нәкъ менә компетенциялар буенча без аларны әзерлибез һәм белемнәрендә нәкъ менә шушы компетенциялар буенча бирәбез. Һәм һичшиксез укытучыларның компетенцияларын тикшерү һәм күзәтеп тору ул инде күпмедер күләмдә хәл ителгән мәсьәлә. Киләчәктә ахырына хәтле бик якын арада ул хәл ителә алган мәсьәлә. Мин алданрак әйтеп үткән билингваль һәм полилингваль педагогик кадрлар әзерләү программасы проектында шулай ук бу мәсьәләгә, бу проблемага каралган инде чаралар кертелгән. Без беләбез, бу юнәлештә кызыклы гына тәҗрибәләр бар. Шул исәптән күрше республикаларда, Башкортстан Республикасында бик матур тәҗрибә бар. Без аны беләбез. Киләчәктә һичшиксез бу эш башкарылырга тиеш. Без үзебезнең эшебезне бу мәсьәләне хәл итүдә кертәчәкбез. Рахмәт. Кайсы укытучыларга министрлык тарафыннан сорау сорау? Әлбәттә, бу сорауны инде министрлык вәкилләренә бирергә. Дөрес, без ел сайын инде киләсе алдагы уку елына кабул итү программасын, документын әзерләгәнче Мәгариф министрлыгыннан бу мәгълүматларны алабыз. Бүгенге көндә, хәтеремгә алгышмаса, бик күп, бик зур ихтыяҗ башлангыч сыйныф укытучыларына, мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән эшләү өчен тәрбиячеләр кирәк.
математика, информатика, физика, шит телләр, рус теле юнәлешендә безнең ихтыяҗ зур. Ләкин кабатлап әйтәм, менә бу бүгенге көндәге педагогия булмаса бүгенге көндәге генә түгел инде. Киләсе анда 4 елдан, 5 елдан, 6 елдан көтелгән ихтыяҗ ул югары уку йортларына җибәрелә һәм без алдан кабул итү документын раслаганчы шуларны менә бу ихтыяҗны истә тотып инде үзебезнең тиешле документларыбызны әзерлибез һәм кабул итү әлеге нигездә игълан ителә. Кайсы белгечлекләргә конкурс ниндирәк булды? Институт буенча һәм югары мәктәп буенча. Төн институт буенча инде мин әйтәм, югары мәктәп буенча конкурс бит шундый нәрсәгә дә бюджет урыннары күбрәк булса, конкурс әзрәк була. Бюджет урыннары әзрәк булса, конкурс артыбрак китә. Ләкин менә безнең соңгы 1-3-4 елда татар теле әдәбияты һәм инглиз теле укытучыларына да филология һәм журналистика бүлегенә укучыларда нигездә дә бер урынга 5-6 кешелек конкурс бар. Безнең 20 кеше кабул итә. 100-гә якын кеше була абитуриент арыза бирде. Соңгы 3-4 елда бик кимеми, чөнки бар иде шундый еллар 2010 елларда мәсәлән безнең ул юнәлешләргә 1,3, 1,5 кенә кеше киләдер иде. Шундый елларда булды. Шуңа күрә соңгы елларда Аллага шөкер конкурс бар. Нәкъ менә милли юнәлешләрдә. Шулай институт күләмендә кызыксынсагыз, мәгълүматлар бар һәм без инде соңгы елларда балалардан кабул ителгән гаризаларны куерым бер формула белән төркибез һәм исәбен алып барабыз. Сез беләсез, һәр абитуриент берничә югары уку йортына документларын тапшыралар һәм бер югары уку йортында әле берничә белгечлеккә тапшырырга мөмкин. Biz менә шушындый уникаль гаризаларның гына исәбен алып барабыз. Без шактый программага кабул итәбез, әгәр теләгегез булса, мин һәр кайсы буенча әйтеп чыга алам. Әйтик, Лев Толстой исемендәге рус филологиясе һәм чит ил филологиясе югары мәктәбендәге программалар. Рус теле һәм әдәбияты филология юнәлешендә рус теле һәм әдәбияты безнең 15 бюджет урыны иде, 163 гариза кабул ителгән. Санап чыгара аласыз, ягъни бер урынга 11-дән артыграк гариза булган. Чит ил филологиясе 10 урынга, 10 бюджет урынына 497 бала дәгъва кылган. Ягъни бер урынга 49-50-гә якын кеше дәгъва иткән. Рус һәм чит ил телләре, чит телләр, педобразование юнәлеше безнең, педагогик белем бирү юнәлеше 15 бюджет урынына 820 бала дәгъва кылган. Чит телләр юнәлеше, шулай бу педагогик белем бирү юнәлеше 15 бюджет урынына 1124 гариза булган. Күз алдына китерә аласыз. Саный аласыз, димме, ничә бер урынга кеше дәгъва кылган. Әгәр дә теләгегез булса, мин бу исемлекне дәвам итә алам, бу саннарны. Иң азы. Тулайым алганда менә 224 бюджет урыны ул безнең бакалавриат юнәлеше буенча шуларга 2675 уникаль гариза бирелгән. Гомумән гаризалар санына килгәндә еш кына югары уку йортлары гомуми гариза санын әйтәләр. Бездә дә андый исәп бар. Шушы 224 бюджет урынына 4501 гомуми гариза кабул ителгән. Уникаль гаризалар 2675, ягъни 2675 кеше булган. Алар төрле юнәлешләргә документларын тапшырганнар һәм шушы 224 бюджет урынына алар дәгъва иткәннәр. Чагыштыру өчен татар мәктәбен китерәбез, аның бернинди дә сире юк. Филология, татар теле әдәбияты юнәлеше бер урынга 3-тән артык кеше, 20 бюджет урыны иде, 76 гариза. Педагогик белем бирү юнәлешендә татар теле әдәбияты, инглиз теле 20 бюджет урынына 94 гариза. Безнең
Абла-Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә Рамилхан әйтеп үтте. Татар теле әдәбиятыннан тыш тагын берничә программага кабул итәбез. Мин аларның берничәсен әйтеп үтәм. Әйтик, дизайн программасы бар безнең. 8 бюджет урыны иде, 242 гариза булды. Интерьер дизайны 15 бюджет урынына 252 гариза кабул ителгән иде. Мин әйттем, беренчесе филология, татар теле әдәбияты һәм журналистика булып бара ул 20 урынга 76 гариза. Сораулар бармы? Сез нәрсә белән үзегез аңлатыр идегез менә билгеле бер белгечләрнең дәге конкурсын зур, кайберләренә аз булуы? Монда инде миңа калсаның сәбәпләре шактыйдыр. Иң өстә яткан проблемаларның берсе ул турыда күп сөйләмиләр. Менә бу татар теле әдәбияты юнәлешенә нигездә безнең Татарстанда яшәүче балалар дәгъва итә. Кызганычка каршы Россия төбәкләреннән соңгы елларда нәшенә татар теле әдәбияты юнәлешенә укырга керүчеләр саны бик нык кимеде. Башка юнәлешләргә Россиянең башка төбәкләреннән дә һәм чит илләрдән дә балалар киләләр. Калса иң өстә яткан төп мәсьәләләр Бәлки кызыклы булыр безнең менә татар теле әдәбияты юнәлешенә укытучылар һәм филология 2 юнәлешкә быел менә бу 46 баланың икесе генә чит илдән килгән балалар. Берсе Төркиядән килде, төрек малае, һәм фамилиясе бик ни Тукай. Конкретрак әйтсәм, соңына Алкая, Алпарастан Тукай. Һәм икенчесе Киргизиядан килде, асы Кыргызда туып үскән, ләкин тамырлары белән татар егете Рахматуллин Фарид дигән егет. Менә шул егет чит илдән алдык. Һәм чит регионнардан 3 кеше алдык. Башкортстаннан 1 кеше, Пенза өлкәсеннән 1 кеше һәм Киров өлкәсеннән 1. Элегрәк елларда чит республикалардан, бигрәк тә Башкортстаннан күбрәк булатган иде. Чувашиядән булатган, бигрәк Чувашиядән 1 кеше килмәде. Кызганыч. Сораулар бармы? Сез менә бу чит регионнарда укытучыларга нинди дә булса сезгә мөрәҗәгатьләр бармы? Укытучылар кирәкме анда? Татар теле укытучылары. Татар теле укытучылары кирәк дип мөрәҗәгать иткән регионнар юк безгә, бәлки алар мөрәҗәгать итә торган мәгариф министры. Татар теле укытучылары кирәк дигән мөрәҗәгать булды Казакъстаннан гына, Казакъстан Республикасыннан. Кызганычка каршы менә кабул итүче рәттән Казакъстаннан бер генә баланың да килгәне юк. Татар теле белән, ләкин менә быел анда эшләп килә торган ял мәктәпләр дип аталган воскресный школалар, шуларга без 5нче курс студентларын 1-2 айга узган уку елында татар теле укытырга җибәрдек. Бер укытучы һәм берничә студентыбызны алар анда Казакъстанга барып, шушы мәктәптә татар теле укытып кайттылар дигән шушы мәктәпкә йөрүчеләргә. Алай чит республикалардан Россия Федерациясының татар теле укытучыларын сорап мөрәҗәгать иткән кешеләр институтка. Кайсы шәһәрдә булды? Казакъстанда кайсы шәһәрдә әйтәмсез? Актуба. Нинди сораулар бар? Бүгенләрдә Грозный шәһәрендә ел укытучысы бәйгесенең финалистлары соңгы турны үтә. Алар арасында Наим Мирсәетов та бар. Ул безнең 2нче гимназиядә биологияны инглиз телендә укыта. Менә Көнбай укытучыларны әзерләүдә шундый укытучыларны җәлеп итәсезме? Мастер-класс белән килә дип чакыруыгыз булдымы? Менә шундый элемтә бармы сездә? Ул биология укытучысыдыр. Биология. Биология без әле бүгенге көндә биология укытучылары хәзерләмибез, бәлки киләчәктә республика күләмендә заказ булса биология укытучылары хәзерләргә андый уку планнары без эшләрбез. Шуңа күрә без аны бүгенге көндә чакыра алмыйбыз, бәлки гомумән башка укытучыларны әзерләгәндә тәҗрибә уртаклашу өчен чакырсак кына. Болай менә без бу уку планнарын безнең бит Казан федераль университетында профильле институтлар бар. Физика институты, математика институты, тарих институты. Biz менә бу уку планнарын шул институтлар белән бергә эшлибез. Мәсәлән,
тарих һәм җәмгыять белем укытучыларын әзерләгәндә без уку планы эшләре тарих институты белән берлектә һәм ул фәннәрне безнең укытучылар түгел, тарих институты укытучылары килеп укыта. Математикадан математика институтының укытучылары килеп укыта. Безнең бүгенге көндә менә бу юнәлештә кадрлар җитәрлек дип уйлыйм. Ләкин киләчәктә без шундый уңышлы укытучыларны күрсәк, мәктәп укытучыларының тәҗрибәсендә файдаланырга кирәк истә торбыз. Менә полилингваль кадрлар әзерләүдә ничек бара хәзер эш? Алар математиканы мәсәлән берничә телдә укыйлармы алар? Шул әзерләнү формасы гына. Полилингваль юнәлештә без әлегә бер программага балаларны кабул иттек. Бу башлангыч мәктәп укытучылары әлегә хәтле узган елның һәм быел кабул ителгән студентларның күпчелеге бу билингваль мәктәпләрдә эшләргә тиешле, киләчәктә эшләргә тиешле укытучылар әзерлибез. Киләсе елга безгә инде менә Мәгариф министрлыгының якынча заказ планы проекты килде. Математиканы инглиз телендә укыту, тарихны инглиз телендә укыту, башлангыч сыйныфлар өчен белгеч инглиз телендә укыта алырлык белгечләр әзерләү күз алдында тотыла. Һәм программаның исеме булай дип атала, әйтик, русча әйткәндә математика, учитель математики, а также икенче өлеше бара әлегә белгечлекнең преподавание математики на английском языке. То есть математика и преподавание математики на английском языке дип әйтелгән әлегә программаның исемендә. Ягъни без математика рус телендә, татар телендә һәм инглиз телендә укыта алучы белгечләр әзерлибез. Татар һәм рус телләрендә әзерләү ул инде безнең уку планнарында электән үк былтырдан бирле килә. Киләсе елдан башлап әлеге балаларны инглиз телендә дә укыта алырлык итеп әзерли башлаячакбыз. Ягъни 5 ел дәвамында математика белән бергәләптән әлеге фәнне инглиз телендә укыту өчен дә күнекмәләр туплаячаклар безнең әлеге студентларыбыз. Инде миңа калса мәгълүмдер, шактый еллар дәвамында әлеге Казан дәүләт педагогика университеты, аннан соң Татар дәүләт гуманитар педагогика университеты, аннан соң безнең уку йортлары кушылгач та менә бу юнәлештә, ягъни фәннәрне инглиз телендә укыта алучы белгечләр әзерләнеп килде. Хәзер инде республика заказы нигезендә без яңадан тагын да киңрәк масштабта бу юнәлештәге белгечләрне әзерләүне дәвам итәчәкбез. Менә быел беренче курска кабул ителгән бер программа турында Рифкатович әйтеп китте инде. Монда без тагын бер программа чит тел һәм икенче чит тел төрек теле дип кабул иттек. Дөрес ул билингваль программа, ләкин балалар менә бу телләрне беләләр булып чыга бит. Алар шулай күп телле балалар булып чыгалар. Татар телен беләләр, рус телен беләләр, шуңа өстәп инглиз һәм төрек телләрен дә беләчәкләр. Бу дүрт телле балалар. Буларны шулай ук ниндидер бер чыгарылма итеп полингваллар дип та атарга була торгандыр бу группаны да. Менә бу юнәлештәге белгечләр әзерләү буенча безнең шактый гына республикабызның Мәгариф министрлыгында да республикабызның беренче президенты Митер Шәрипович Шәймиев белән дә әлеге мәктәпләргә баручы укытучыларны без ким дигәндә эш телне белә торган итеп әзерләп чыгарырга тиешбез. Татар телен һәм татар телендә укыта алырлык, рус телен һәм рус телендә укыта алырлык, инглиз телен һәм инглиз телендә укыта алырлык. Моның өчен әлбәттә үзенең программалар эшләнде, шактый гына кыенлыклар бар. Чөнки бүгенге көндәге дәүләт стандартларында менә мондый мөмкинлекләр алар салынмаган. Нигездә ике телдә укыта алу мөмкинлеге күз алдында тотыла. Без инде әйтеп үттек, шушы өч телдә укыта алырлык итеп әзерләргә тиешбез. Һәм бу очракта без әлеге балаларга өстәмә программалар тәкъдим итәчәкбез. Ягъни төп программадан тыш, төп дәресләрдән тыш, аларның көннең икенче яртысында дип әйтик инде. Тагын менә шушы өч телне
ныгытып өйрәнү өчен дәресләре була. Бұл полилингваль мәктәпләр киләсе елдан ачыла башлый. 21 елда, 22 елда, университетка укып чыгар өчен 6 ел кирәк. Ул вакытта кем укытасың дише? Дөрес әйтәсез, бик дөрес һәм урынлы сорау. Менә бу проблеманы хәл итү өчен бүгенге көндә инде укытучыларны русча әйтеп әйткәндә переподготовка электән дә булды, ул хәзер дә бар булай бер икенче белемнәрен күтәрүгә булмаса икенче белем бирү юнәлешендәге программалар эшләнде һәм 1 ел, 2 еллык әлеге программаларда укып, инде безнең укытучыларыбыз шушы юнәлештә эшли алачак. Бүгенге көндә республикада кулларында менә шушы дипломнар булган укытучылар шактый. Бит әйтеп үттем, инде 90-нчы еллардан ук әлеге педагогика университетында да, университетта да инглиз телендә укыта алырлык белгечләр әзерләнде. Математика, информатика, физика, информатика, математика инглиз теле, физика инглиз теле, география инглиз теле, биология инглиз теле. Дөрес, шактый еллар дәвамында безнең менә бу укытучыларыбыз нигездә рус һәм татар телләрендә генә укытып килделәр. Бүгенге көндә миңа калса менә шушы курсларны үтеп, яңадан белемнәрен инде яңартып, шушы юнәлештә инглиз телендә дә фәннәрне укыта алачаклар. Менә филология юнәлешендә инглиз телле журналистлар әзерләүне күз алдында тотмыйсызмы киләчәктә? Безнең планнарыбыз бар, ләкин монда бит республика заказы булу кирәк. Әгәр дә республикадан андый заказ була икән, һичшиксез без бик рәхәтләнеп әзерли алабыз. Без беләбез, бүгенге көндә инглиз телендә укыта алырлык бик тәҗрибәле журналистлар бар. Алар белән бергә әлеге мәсьәләне хәл итеп булыр иде. Рәхмәт. Сорауларыгыз булмаса без матбугат конференциясен төгәлләйбез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт барыгызга. Үзегезгә рәхмәт. Ай сайын институт базасында журналистлар белән очрашып торабыз. Рамил Андреевич, октябрь башында киләсе очрашу планлаштырылган шулай бит. Рәхим итеп безнең институтка килегез, бергәләп балалар белән дә аралашырга мөмкин, аудиторияларында карый аласыз, уку программалары белән дә танышырга мөмкин. Университет ярдәме белән бүгенге көндә менә шушы билингваль һәм билингваль юнәлештә укучы студентларга 7 махсус аудитория әзерләнә. Әлеге аудиторияларыбызны да күрсәтербез. Без аралашуга һәрвакыт бик шатбыз. Рәхим итеп әйдәгез, бергә эшлик. Рәхмәт.